Көзілер күңел күзгісі. Көзілер fikir yüzağına söz aşkışı. Canlı söylem, ihlas aralaşıp, көзге көз қарашып тапшыруында. Театр йоқлаған дәртні уятыр деп, әдип юққа ғана етмәгән. Сәхнә дөньясында безнең дөньябызда яши. Шиттән үзебезне ихлас күзәтер өчен спектакльләргә барабыз. Карап, сыкланып кайтабыз. Тискәре рольләргә күз салып нәфрәтләнәбез. Уңай рольләрне карап сөенәбез. Аларга охшарга тырышабыз. Тормышта да, сәхнәдә дә алда әйтеп үтелгәннәремне раслый, исбатлый матур гомер еллары үтеп, биеклекләр яулаган бүгенге героем театр дөньясыннан аңладыгыз. Күзгә күз карашып тапшыруның чираттагы чыгарылышы, мин аның авторы Зифа Нагаева кунагыма һәм сезгә хәерле сәгатьтә дип эндәшәм. Сәвия апа, ихлас сәламләп, матур биеклекләргә тукталышта булсак, без инде сезне Башкортстан халкы, Башкортстаннан читтә яшәгән татар-башкорт халкы бик яратып, караучылар бик ихтирам иткән рольләрегез аша күңелегезгә кирип, шунда яшәп алган мизгелләрне кичергәннәр белән, телевизор караучылар белән бергә рәхәт мизгелләр бүген кичерербез дип уйлыйсы килә. Менә шулай яши гомерне сүтә килгән титуллар бүген генә барлыкка килмәгән. Иң беренче мин сезне чакыргач студиягә тапшыруга сез булай дидегез. Эй Зифа, хәзер инде яшь чак түгел бит. Назран картаелып та киткән, өлкәнәю дә бар. Бик үк әллә бармасам да ярар дигәч, мин инде азрак кына кыенсыныбрак киттем дә, шуннан әле килгәч карагач Сәвия апага, әле яшәрәсе көзгегә караганчы. Сәвия апа кебек матур ханымнарга карыйсы килә, карыйсы иде һәм кабатлыйсы иде. Киелгән киемнән алып зәвыклы итеп үзен рольләрдә күрсәтә белгәннәренә тукталып, һәм инде матур итеп тизмәт сөйләнгәннәре, һәммәсен бер бөтен итеп Сәвия апаны тудырган. Сәвия апа шулай да картаю нидәдер чагылыш табамы? Әзрәк сиздерә башлыймы ул? Ничек була ул? Менә нишләп сез бу сезгә? Зифа ханым, беренчедән тамашачыларыбыз безне карыйлар әле бит, мин алар белән исәнләшәсем килә. Чөнки мин тамашачы белән бергә кушылып яши торган бер кешемен дип уйлыймын үземне. Исәннәрсезме, хөрмәтле, вәгызләтле тамашачыларыбыз. Менә без Зифа ханым чынлап та мине бирегә чакыргач, бу сөйләшүгә мин мондый сөйләшүләргә, туры эфирларга күптән йөрмим. Үземне беләм, хәлемне беләм, яшемне беләм. Шуңа күрә перчаткаларда киеп утырдым. Чөнки бакча эшләрендә йөреп кул үзенең таушалганлыгын күрсәтә бүген. Эш мәсьәләләренә килгәндә, сорауыгызга килгәндә, яшәлә инде, Ходай биргән гомерне яшибез, Зифа ханым. Әлхәмдүлиллаһи шөкер, шушы яшькә килеп җитүемә үзем хатта аптырап та куям. Бит минем тиңдәшләремнең күбесе минем яшькә килеп җитәлмәгәннәр бик күпләр. Шуларны уйлыймын да Аллаһы Тәгаләгә олы рәхмәтемне белдерәм. Мин әниемнең иң соңгы балалары булып тусам да, 12нче балалары булып тусам да, алар миңа корыштай сәламәтлек биреп тудырганнар. Мин чирләшкә булып йончып яшәмәдем. Әлхәмдүлиллаһи шөкер, шайтан кылагын бу вакытта куймасын безгә табан. Мин шул яктан бик канәгатьмен. Картаю шулай да нишләптер күңелдә ризалашу булмаса да, картлык дигән сүзне ышкындыргач Сәвия апа кадәр Сәвия апа. Ышкынды. Картлыкны ничек аңлыйсың бит? Картлык минем яшьтә мич башына менеп утыручыларда бик күп бит әле бит. Мин әлхәмдүлиллаһи шөкер республикабызның иң зур сәхнәләренең берсендә гөрләтеп спектакльләр уйнап яшим бүген.
бу картлыкның бер картлык дигән бер нәрсә бар. Элек мин яшь вакытта картларны уйнарга туры килгәндә битемнең төрле йөренә сызыклар сызып уйныйдыр идем, карт булып күренер өчен. Бүген мин рәхәтләнеп грим дә салмыйча чыгып уйныймын. Картлыкның үзенең бер кирәк вакыты кичерәм дип уйлыймын үземчә. Бигрәк матур җавап, һәм әйтәсе килә, Сәвия апа килеп утыргач, авызын ачып сөйли башлау белән мин театрда утырам. Мин спектакль карыйм дигән хис барлыкка килде миндә. Хәтта шул үзе әйтеп киткән перчаткаларында соклангыч. Әйтәләр бит, Сәвия апа, театр гардеробтан башлана диләр, кием салым чишенгән җирдән. Инде бүгенге безнең студиябызның кунагының кием салу зауыклы күңеленнән, шул перчаткаларыннан, шул матур рольләреннән, шул матур фикерләреннән кинәнештә булырбыздыр. Байтак еллар үтелгән хезмәттә, театрга хезмәттә Сәвия апа, соклангыч, чын-чынында ничә еллар үтсә дә сез инде өлкәнәю рольләрен уйнаганда да сез безнең өчен һаман мәңге күңеле белән яшь Сәвия апа булып каласыз. Инде элекке үткән вакытларга кайтканда, күңелгә рәхәт җирләргә тукталганда, Нуриман районы Иске Исай авылында үзегез әйтеп киттегез, 12нче бала кебек. Теге каймак төбенә төшеп кенә кала, касмакны кыралар диде. Ипи мишкәсенең тәмлесен. Менә шуның кебек әллә үзенә Сәвия апа җыеп кына, тырнап кына бөтенесеннән калган тәмле кәчләрне җыйды микән? Әллә бөтенесенә караганда да җүпләп куючы түземле бер бала булып үсте микән? Әти әнисе Гөльямал апа белән Гөлмедел Ислам абыйның шушы төпчек баласы аларның матур яшьлек елларына нуктага куючы булган бит. Шулай булгандыр. Бу хакларда да. Мин бик дугалы гаиләдә үстем. Әти әним өлкәннәр иде бит инде мине тапканда. Алар шул тиклем мине иркәләп үстерделәр. Чөнки баштагы балалар кызлар, анан малайлар, и мин туганмын. Шулай булгач мин кадерле булганмындыр ул. Чөнки күмәк булсак та мин күмәк гаиләдә үсмәдем. Мин күземне ачканда минем Наил абыем бар иде, Рәшит абыем бар иде Кырымда. Калганнары өйләнешеп биткәннәр, кемдер Уфада укый, кемдер тегендә эшли, алар таралганнар иде. Шул Рәшит абыем 31нче елгы Рәшит абыем белән бергәрәк үстек инде, мәрхүм, ул да мәрхүм булып калды хәзер. Ул дәфтәргәме, каләмгәме кычкырыша башласак, мине кычкырта башласалар, әтием әйтәдер, кычкыртмагыз, ул кыз бала. Гел шуны сызык өстенә алып әйтәдер, ул кыз бала, кычкыртмагыз. Мин шуңа күрә мине кычкыртырга ярамыйдыр диебрәк тәрбияләрне бигел генә үскәндә иркә үстем. Мине бер нәрсәдән дә тыймадылар, тегендә бармыйсың, моны эшләмисең, тегелә әйтәсең, булай диктат булмады минем гаиләмдә. Безнең әтиең нәрсә әйтер дигән сүз белән үстек. Әни үзе хәл итмидер, хәл итә инде ул. Гелгенә гаилә башлыгы әтине әйтәдер. Менә ул матур күренешне мин бүген бөтен кешегә шуны бирер идем. Чөнки әтиләрнең баһасы түбәнәйгән заманда яшибез булса кирәк дип уйлыйм мин. Нинди матур ни булган өлкәннәрнең әтиең нәрсә әйтер. Бит әни үзе аны хәл иткән уже. Җибәрсә җибәрә, бирсә бирә, ул хәл иткән. Әтиең аша. Әти булгач инде ул әти, шулай әйтим, обязательно ул каршы килми. Менә нинди матур аңлашыладыр, нинди матур гаиләдә ни булган, мөхит булган, җылы, кадерле, матур, тәрбияле, әһәмияткә ия сыйфатлар. Әһәмияткә ия сыйфат. Ирләрнең баһасы төште, без төшерәбез. Без бүген алар белән ярышып тигез хукук биргәннәктән килеп чыга бу. Алар белән, ирләр белән ярышып, без гаиләдә дә, балаларга да, мин әти түгел, әтиең дия торган сыйфат. Шуның белән өстебезгә җаваплылыкны да үзебез теләп, юкка күбрәк алабыз. Юкка алганбыз. Иркәләнеп кенә яшәргә хатын-кыз булып, алдырабыз. Көчсез булган булып кына. Шул кылануны алмаганбыз без. Хәзер может киләсе буыннар алырлар, аны алырга кирәк. Чөнки барыбер дә без көчсез дигән якта калырга тиешбез. Без көчлебез үзебезнең урыныбызда.
Иребезгә дә без көчле, балаларга да. Ләкин без көчсезлекне уйнарга тиешбез. Сәвия апа, шул урында гына шул көчсез сүзенең тирәсендә әйләнгән, утка әйләнгән күбәләк кебек буталыйм әле. Көчсез шакларыгыз булдымы? Бик көчлесез, ихтиярыгыз көчле сезнең. Көчсез, минең биографиям көчсез булып утырырга мөмкинчелек булмагандыр. Көчсез, менә шул мин үземнең гаиләмнең пәрдәсен бөтенләй ачасым килми шушы тапшыруларда. Чөнки шулайрак туры килде инде. Мин беренче гаиләмнән 2 баланы тәрбияләдем, отчим белән. Менә кемгә көчсез булып утырыйм мин? Миңа ул булмады. Әмма ләкин мин юл бирергә тырыштым. Икенче иптәшемгә акыл килгән иде миңа. Аны тыңлагыз, ул нәрсә әйтә, ул кушкан, ул дөрес, аныкы дөрес дип чыга торган идем. Андый моментларым минем булды. Әмма ләкин барыбер дә тормышның төп йөген, төп нигә тартырга җигелгән кеше булыбрак яшәдем булса кирәк дип уйлыйм. Шул икенче иптәшем белән тормышымны кура башлагач кына ниндидер таяныр кешем булды, ниндидер тормыш мәшәкатьләрен аударыр кешем булды. Ул балаларны да, ул карады, дәресләрендә ул әзерләде. Мин салып киткән ашны пешереп бетереп, балаларны ашатучы да ул булды. Шикеллерәк, мин гастрольдә 2 ай йөргәндә балаларны караучы да ул булды. Дәресләрен әзерләүче, шахмат уйнаучы, лыжлар белән алып чыгып китүче, бүтән нәрсәләр шул булды. Шуннан авыр эшне әниегезгә эшләтмәгез, әниегезгә ял иттерегез дигән әйберләр, ана шунда әзрәк көчсезлекне уйнадым булса кирәк. Бу ихлас уйналган роль булып чыга. Ихлас. Чөнки чынлап та терәлер кешегез булган. Ходай шулайрак бирма бирде минем язмышымда, гаиләмдә. Аллаһ Тәгалә гел көчле булып килә белгәнгә, Сәвия шак кына көчсезләндерим әле үзең хакында әзрәк. Дигәнне ышкындыр дип әйткән кебек булган. Аллаһ Тәгалә ул көнне күрсәтеп алды миңа, рәхмәтлемен. Әмма ләкин менә 40 елыбызны үткәрәбез дип әзерләнеп ятканда гына капыл гына вафат булып куйды. Диде чирләп ятмады. Кайтуыма обширный инфаркт, утырган килеш, газет укып утырган килеш кенә үлде. Радиода эшләгән вакытларым хәтеремдә Шарыкта, аңа радиосының үзенә тукталырбыз без. Сәвия апа, шунда лифтта бергә менгән идек эшкә, 11нче этажда. Хәтерегездәме, мин Гаҗиб урамында, шунда сез бик күңелсез идегез. Сез килеп керсәгез, кояш кебек өйрәнгәнбез. Безнең бөтенебезгә дә җылы була, исәнмесез, хәлләрегез, гаиләдә ничексез? Безнең бөтенебезне сорашып, шулай олы әнкәй кебек булдыгыз. Шул вакытлар без яшьрәк чаклар. Шунда бик хәлем әйбәт түгел әле, бик кадерле кешемне югалттым дип, бик шулай üzülеп кенә әйткән идегез. Менә ничә еллар үтеп китте хәзер. Вафатына да. Шуңа күрә әле дә шундый матурлыклар, матур истәлекләр күңелдә яңарып кына тора, тирелеп кенә тора. Шундый кеше турында рәхмәтле булып сезнең тарафлардан. Юкка гына түгел, 2 ул үстереп, аларга тәрбия биреп, билем биргәнсез һәм бу вакытта менә пәрдә дидегез бит әле. Пәрдәнең бу ягы бар, булар пәрдә артында. Булар пәрдә артында, пәрдәнең алдында да шул язмышларны уйна. Кешенең язмышларын, телгәләнгәннәрен, аерылуларны, кавышуларны сәхнәнең бу ягына чыгып, үзеңнең дөньяңда матурлыклар булдырырга тырышу. Күлмәгеңне салып кайтып китеп була театрдан, күңелең белән шишенеп кайтып булмый торгандыр Сәвия апа. Бәләкәй чакта рәхмәт. Бәләкәй чакта чөнки мин сезгә электән гашыйкмын. Бәләкәй чакта без курчак уйнап үстек. Сез барча, сез үскәндә ул бөтенләй бик булмагандыр, чүпрәктән генә эшләп уйнаганнар дип әни әйтә торган иде. Чүпрәктән ясап бирәләр, курчак бәйләп булай, башы булай. Сәвия апа әллә театр уйнап үсте микән? Театр уйнап үстем. Монсы дөрестлек бар. Сугыш вакыты баласы бит мин. Шул вакытта хәтерлим, бүтән ирләр сугышка китеп беткәннәр. Шунда минем әтим күп карт кешеләр генә, кирәкмәгән кешеләр. Минем әтим 2 сугыш үткәргән ул, фин һәм герман сугышын, шуңа күрә карт бит инде. Шул вакытта укытучылар, беренче класстан ук хәтерлим, укытучыларым ир киемнәрен киенеп, спектакльләр уйныйлар иде. Балалар ролендә мин керәдерим.
Без уйныйбыз, без концерт куябыз, җырлыйбыз, бейибез, анда әлләнде ансамбльләр оештыралар иде, без тарактан кәгазь итеп тә уйныйбыз, диләр мандолиналар, бидре төпләре кагып, менә фольклорный нигә өндәгән булганнар үзләренчә. Без шуларны мәҗ килеп көндә клубта. Дәрестән кайтабыз да, дәресне әзерлибезме көндә клубта, көндә. Менә мөхит, шушы мөхиттә укытучыларым шуңа өндәгәннәр. Абыйларым хәтерлим, җилкәләренә утыртып клубка алып барганнарын хәтерлим мин. Шуннан бирле юнәлеш бирелгәндер. Шуннан бер укытучым бар иде, оныта алмыйм, Наиля Янбухтина, Наиля Хабибуловна. Ул үзе гитмидә аккордеонда синен күк уйнап җибәрер иде. Үзе җырлап җибәрер, үзе чибәр иде, чорненькая такая, кара, шомырт күк күзле матур ханым иде. Химбиологиядан укытадыр. Шул концертлар оештырадыр. Безне авыл сайын йөртәдер. Шул укытучымны яраткан өчен химия, биология фәннәрен яратып укыдым. Башка фәннәрне бик яраттым дип әйтмим. Театр дөньясына җырга мөкиппән баланың башка дәреслекләрдә, фәннәрдә нишләптер укуы, белем ягы аксый. Моның белән килешеп бетәме икән Сәвия апа? Чөнки менә укып матур итеп чыккансыз, ул бар инде, ул яратканрак дәреслекләр. Бар инде, бик үк өнә бетмәгәннәре дә бар бит инде. Мәктәпне укып бетеп, шул театр һаман килә, күңелдә үскән, шүпрәләнгән, шүпрә куерган, кабарып пешкән кая китте Сәвия апа? Шул кабарып пеште, шуннан театральныйга килдем бит инде мин. Уфага. 49-нчы ел дип миңа әйткән. 49-нчы елны минем укытучы иде абыем, җиңгәшәм укытучылар иде. Җиңгәшәм бер укытучылар конференциясына Уфага килгәндә, торганда күргән объявление театральный училищега алалар дип. Шушында минем исемнән заявление язып киткән. Шуннан ул әйтте инде, менә шулай дип, әтимнәргә әйтте. Шуннан миңа чакыру килеп төште. Утыртып җибәрделәр мине бер открытый автобус түгел ул. Нәрсә дип, грузовой машинаны ачык, дөбердәп тора, ачыктык фанер ниләре, шунда утырып селкенеп киттем. Бер фляга бал салдылар, озын, Öyle 30 сумлык кып-кызыл акча тоттырдылар. Шулай киттем экзамен бирергә. Ялан аяк, гофрированный юбочка киядерим, биретка киядерим. Ул вакытта ул Сәвия апа шундый шулай. Чөнки абыйларымның җиңгәшәләрем гел миңа төрле нидән биретка бәйләп бирәләр. Аңа менә андый әйберләр тыгып, брошкаларны итеп, фасон иттерәләр инде. Шулай театральныйга килдем, бер туганым юк, бер танышым юк. Театральный училищенең адресына гына килеп кердем. Кирсәм, минем күп авыл балалары туп-тулы. Кырмыскалыдан, Бузавяздан күпләр, Салиховлар беләсез бит инде, Рафаэль Салиховлар шунда. Шуннан соң иртәгә экзамен дигән көнне мин әзерләнмәгәнмен. Җырлыймын да, бийимин дә, мин барсында эшлим, этюд дигәнне белмим мин. Урысча белмим. Бу нәрсә икән дип. Фортепиано, пианиноның тавышын ишетмәгәнмен мин, белмим. Шуннан соң берәм керә башладылар экзаменга, бик күп балалар инде анда торабыз, оперныйның астында элек зур зал бар иде. Аны аннулировать иттеләр, бетте ул хәзер. Элек шунда без шунда укып, шунда биеп, шунда укып чыктык. Шушында балалар экзамен узун өстәлгә тезелеп утырганнар, Мәхәббәт абыйлар, Мәхәббәт апалар утырганнар, берсендә танымыйм бит инде, мин каян белсен, 14 яшьлек бала, 15-кә генә киткәнмен. Шуннан соң миңа кушалар инде, чакырдылар мине. Чакырдылар да этюд эшләргә кушалар. Исем шәрифләремдә әйттерделәр инде. Шуна зал буенча шулай плессированный юбкамны күтәртеп, әзрәк тезеңә хәтлем күтәрт дип, йөртеп атлатып йөрттеләр. Мин тапчык гына кигән, носки белән, главный аппак носки белән. Бәйләгән носки белән юк, йөреп чык бәйләнмәгән. Юк, инде укытучылар. Әллә бәйләнгән дип тора. Юк, җибәрделәр, йөреп чыктым. Шуннан соң этюд эшләргә кушалар. Менә сугыш вакыты бит инде безгә таныш әйбер. Син медсестрасың, ранен булгансың, менә хәзер син рәхәтләнгәнсең, сусагансың, менә су эзләсең, шуышып киләсең, аякларың биткән синең. Шул залны бөтен тузаны суырып мин
шуыштым. Шушы рольнең Шуыштым. Шуннан Образын тудырып. имеш су килеп таптым. Шуннан шуны ишә башлаган, по-моему, идәнне яларга да уйлаганмындыр. Юк, беттерде бу, аңлашылды диделәр. Мине тур диделәр уже. Шуннан соң җырлый беләсеңме диделәр. Юк дидем, мин җырламыйм дидем. Ничек? Җырламагач ди. Юк, җырлыйм, мин әйтәм, мин хор җырлыйм. әйе. Хорда җырлыйбыз бит инде. Хор җырлыйм. Тут бер хорны җырлалыбыз. Шуннан эх тача крастача дигәнне урысча өйрәттек. Урысча җырлыйдык без. Шушыны җырлап күрсәттем. Ярый. Шуннан сөйли беләсеңме? Бер кыз белән кичтән генә әзерләнгән идек. 4 кенә куплетлы бер шигырь. Бастия укып күрсәттем. Бәлки генә инде ул. Шуны укып күрсәттем, сөйләп күрсәттем. Мин чыккач та аңладым, что мин үттем икән. Анда җылашып торалар, дердәшеп торалар. Нәрсә булыр? Миндә дә улай бер бар, но ул полностью түгел, мин әзрәктегендә аңладым уже. Әйе. Җылылыкны аңладым, бу юкка түгел аңладым. Шулай итеп мин конкурссыз, нисез үтеп киттем. Шулай башладым мин. Сөйәпа. Менә шулай матур башланган. Сез бит әле хәтта минем ишетүемчә 4 еллыкны Ленин бабай кебек укып 3 елда чыккансыз. Ансы да дөресме? Дөрес, ансы да дөрес. Алдылар театральный училище 4 еллык иде. Ул художественный театральный училище дип аталадыр. Анда художниклар бер отделда укыйлар, һәм артистлар, драма артистлары. Шушы 4 еллыкны бер семестр укып кайтып киттем. Каникулга кайтарып җибәрделәр. Килүемә приказ, анда приказ тора сиңа диләр. Төшеп карадым. Куркмыйм инде, приказ бит әле уволить дияргә дә мөмкин иде. Төшеп укып карасам, Басыров, Миястер Басыров һәм Сәвия Сираеваны перевести на второй курс дип язганнар. Шундагы җылавым. Тегеләргә өйрәндем бит инде, дусларым уже. Өйрәндем. Бүлмәдә дә бергә торабыз тегеләр белән. Шуннан директорга кирип киттем. Анда фронтовик иде, Кадыров агай директор иде. Җылыймын, мин күчмим дибен. Шуннан кырма килеп утырды, балам ди. Әтиең ни хәлдә? Мин әйтәм, шулай сөйләдем. Әтием шулай, 2 фронттан кайткан олы кеше фәлән. Менә пенсия алалар, пенсионер, 13 тәңкә пенсия алалар. Шуннан соң аркамнан сөйеп, эй кызым ди, үзең уйлап кара ди, менә әтиең, әниең картлар хәзер ди. Син 4 ел укытырга тиешләр алар сине. Сине 3 елда алар чыгаралар. Син 3 елдан соң үзең акча итеп аларга ярдәм итә башлыйсың дип үгетләгәч, ярар дип чыгып киттем. Аны төптән аңлап бетмәгән бит инде Сәвия ул вакытта. Дуслардан аерыласым. Укып бетсәм, димәк кулымнан килә, булдырып да эшли башлыйм дигән әйбер юк әле ул вакытта. Юк, ул башка килми әле пока. Шушылай итеп мин укып чыктым. Илшат Юмагулов, Рәйсә Сайфуллина, Вазык Сайфуллиннар, шуннан соң Шамил Рахматуллин, Әнисә Дилмөхәммәтова, менә минем курсташларым. Шулар белән бик кызыклы шәхесләр бүгенге көнне яңгырашта. Берсе дә юкка чыгып калмады. Рауиля Хажиева танцовщица булып китте. Ратмир, менә минем курсташларым, шушылар белән 1 елны укып чыктык без. Сәвияпа, шул театр училищесында шул кадәр сәләтле кешеләр арасында укыганда, авылдан килгән кыз, мин әле күз алдына китерәм. Теге шундый билеткаларга менә брушкаларны матур итеп кадап, акнаскилар белән йөргәндә, берәр егетнең күзе төшеп өлгереп калды микән укып чыгып киткәнче, 4 елны 3 елга да әйләндергәч, килеп кергәч тә бер җигет күз салды һәм бер нинди башка кешегә карарга ирек бирмәде. Минем югыйсә авылда җигетем бар иде. Искиткеч мин ярату килмәгән иде әле. Мин әле бала бит. Мәхәббәт килмәгән әле. Өлгермәгәнмен бит инде. Ну бу 3нче курсны бетергән иде инде театральныйның. Ул 4нчедә укый. Мин килеп кенә кердем 1нчегә. Менә шушында ул мине сагалап торып, бер оңга да сулга да җибәртмичә бәк матур итеп ухаживать итеп, ул кинотеатрларга йөритеп, мин экзамен биргәндә миңа төргәк күчтәнәчләр җибәреп, мин килмим, мешайт итмим аңа дип, менә нинди әдәплелек әйбет. Шундый матур әйберләрен мин искә ала бардым аның. Күчтәнәч җибәрә, мин килмим, укысын, дәрескә әзерләнсен. Шулай итеп аның күчтәнәчен ашап,
студент аш бит инде. Экзаменнарга әзерләнеп, экзаменнарымны бик матур бирдем мин. Һәм инде шундый матурлыктан, шундый мөхит, матур мөхиттән, теге урыс телендә әйтсәк, микроклимат дибез, шундый рәхәт булган җирдән капыл зур дөньяга чыгып китәргә кирәк. Зур тормышка аяк басып, анда инде үзеңне расларга, иң беренче юллама алып, кая киткәннәр хакында җылы гына итеп искә алган идегез, ишеттерик әле телевизор караучыларыбызга. Юлламаны алган булгансыз Салават театрына. Салават театрына. Ходай Тәгалә миңа шул Салават театрына китәргә тиеш булганмын. Миңа шул юлламаны бирде. Шуннан соң юлламаны алган вакытта шул ук егетем дә утыра Кырымда. Менә ул акыллырак булган, 5 яшькә миннән өлкәнрәк бит инде. Һәм мин юлламаны алып чыгып, беренче бүлгән вакытта мине Академ театрына диделәр. Шушы ният белән йөрдек тә, инде заключительныйда мин Салават театрына килеп эләктем. Шуннан соң алды да юлламаны, бармыйсың. Салават, анда бармыйсың диде. Аны тыңлап кертеп бир диде. Шундук юлламамны алып кертеп бирдем дә, аптырап калдылар. Анда тоже кемнәрдер бар бит инде. Шул юлламаны биреп утыручы министр культуры түгел әле, ул управляющий культуры дип аталадыр име. Шушы абый аптырап калды. Шуннан кертеп бирдем дә, бушлыкта калдым. Нәрсә эшлим соң мин? Нигә бирәсең дип сорагач, укырга китәм. Кая барасың? Медицинскийга дидем. Башымда да югай берне әйттем. Капыл. Алдаштым булды. Уйга нәрсә килде? Мин әйтә алмыйм бит инде, минем җегетем утыра, ул мине җибәрмәй дип әйтә алмыйм. Югыйсә мен җегетемнән бернинди бәйләнеш юк әле. Йөрибез генә. Сәвия Валерий Ильфанович әйтте, сине Академ театрына алып все-таки диде. Все, шул сүз бетте. Ятабыз, яшибез, Дарига ире белән тегендә, мин общежитиеда берничә кыз ятабыз инде. Кемдер анда направление Алтай краена китергә әзерләнеп ята, кемдер кайда. Минем бернинди не юк. Тәгаенләнеш юк, бернинди балалык, акыл юк. Шулай ята, шуннан бер подругам белән, дус кызым белән ятабыз әле, Сатир Ахметов да, Рахимова да минем белән укыды. Икәүләр ул шибәри, урамнан китеп барабыз инде, Ленин урамыннан, оперный театрга каршы безнең йыр укытучыбыз Зоя Александровна тора, безне кочаклап алды. Ой, мои дорогие золотые, мои, ай. И Трол Тихомиров дигән дирижер, беләсеңдер бәлки, син же музыкант, белмисеңме? Тихомиров дигән знаменитый дирижер белән торалар икән, без белмибез әле аны. Менә ди, аның хәзер имя отчествосын оныттым. Менә сиңа ди, галаса ди. Алар җыялар икән, теге декада булды бит, 55-нче елны башкорт декадасы Мәскәүдә булдымы башкорт? Шуның өчен ансамбль песни пляска төзиләр икән филармонияда. Вот тебе галаса диде. Тихомировка икебезнең кулыбызны тоттырды да, не отпускай никуда. Вот иди послушай, убедишься сам диде дә безне тоттырды да җибәрде. Тихомиров китеп бара икән филармонияга, аерылыштык, алып китте безне култыклап. Әлеге баягы тавышларыбызны, без уже тавышны кычкыра беләбез, укыдык бит инде, җырдан укыдык, солфеджиоларны беләбез барсында. Тыңлап карады да, заявление языгыз дип утыртты да куйды. Филармонияда торып калдык, шулай итеп. Менә еллар үткәч, шул яңалардан кайтып, барыбер Академ театрда зав труппа дип әйттегез, ул вакытта труппа җитәкчесе булып эшләп китәргә. Салаватка барып кайттым мен шунда. Теге катавасиялар, тормыш катавасияннан соң киттем Салаватка. Салаваттан кайттым да, Асанбаев агай директор иде Академ театрында. Ул Салаватка да мине алган иде, ул директор булып эшләгән вакытында. Хәзер китергәннәр, мин эшләп кайтканча Академга директор булып утыртканнар. Мин шакырта Академ театрына сине шакыралар диделәр. Звонок булган. Шуннан 2 көн шакыралар диделәр. Мин барып кергәндә. Шуннан барсам, йөгердем инде, Академга артистка итеп алалар дим бит инде. Йөгердем, барсам, әлеге шул Валерий Ильфанович Дариганың ире белән, шушы Асанбаев агай, драматург Асанбаев, директор театры вакытта әйтәләр, Сәвия, син буталып йөрмә теләсә кайда, синең эшең театрда, менә зав труппа кирәк срочно. Анда Карамышев агайның хәләл ефте эшләгән Наҗия ханым. Ул китә, увольняться итә. Пенсия яшы еткән. Утырасың. Ничек анда
Мин инде каушап калдым. Ничек мин завтрупый булып торам? Мин артистка буласым килә. Я же артистка дипломированный. Шуннан соң әйттем, бу сүзне дә әйттем. Мин әйтәм, мин уйныйсым килә. Артистка булып уйныйсым килә. 1-2 ел утырырсың, күрәсең бит состав нинди карт диделәр. Бөтенсе картайып беткән, алар барысы да пенсияга китәчәк. Син 1-2 елдан син күчәсең театрга диделәр. Шулай итеп мин завтрупый булып эшләп башладым. Шулай итеп Академ театр, Салават театры берникадәр килә йөгерә еллар тәҗрибә тупландырып килгән Сәвия апа. Бүгенгесе көнне Нур театры. Менә Нур театрында инде рольләргә дә тукталырбыз хәзер. Нур театры турында мөһимрәк итеп тә тукталыш ясап китәсе килә. Безнең өчен бик якын театр. Телебезне, дилебезне, мәгънәбезне зауыклы булган шушы татар мөхитен, татарның моңын, җырын таныта белгән, күрсәтә белгән театрыбыз. Бергә куркмыйча әйтәм. Нур татар дәүләт театры турында. Сезне ишетәсе килә. Мин дә бик яратам ул театрны, бик нык яратам бу театрны. Мине әйтеп китәсем килә, артистка итеп күрсәткән, шын артистка итеп күрсәткән кешене дә әйтәсем килә. Беренчедән Фәйзи агай, Рифкать Фәйзи, сез белмәйсез аны, режиссер бар иде. Мине Академ театрда бәлки җәелдереп артистка итеп күрсәтә алмагандыр әле. Чөнки кемнәрдәндер калган әйберләр, рольләр генә уйнарга да туры килде миңа. Күбрәк массада да йөрергә туры килде миңа. Фәйзи, Рифкать Фәйзи агай мине чакырып алып, гел телевидениедә спектакльләр куя иде ул, зур масштаблы, 4 пәрдәле әйберләр куя иде. Ул чакырып уйнатып мине тамашачыларга менә артистка дип күрсәтте. 2 исемне шуннан алдым, народный исемнәрендә, соң бирсәләр дә тамашачыма рәхмәт. Бу вакыт эчендә мине ошо академда эшләгән вакытта тамашачым миңа иркелеп мине күтәрде, менә шулай. Сәвия апа, менә Нур театры турында сөйләгәч, бүгенгесе көнне сирәкләп булса да барабыз театрга. Мин үзем шәхсән дә шул Сәвия апа уйнаган көнне барып күргә дип вакыт булсаң иде дип, үземне тиргәп та алам кайбер вакыт. Нишләп йөгерәсең, заманның бер вакыты тукталмый, барырга кирәк, күреп калырга кирәк, исән чакларында уйнаган рольләрен сеңдереп кайтырга кирәк дип. Менә шул рольләр, Нур театрындагы бүгенге рольләр кайсы спектакльләрдә сәвиясез булмый. Халыкта шулай ди бит. Кайсылары икән ул? Мин үземне ул хәтлем зур сүз әйтергә кыймыймын, минсез булмый дип, минсез була. Әмма ләкин бу театр, Нур театрында әлеге уйнаган рольләремдә шул. Менә ул мактануда түгел, минсез булмыйдыр бәлки. Мин ак әбиләрне уйныйм. Кемгә бирсеннәр ак әбине бүгенге көндә бит. Менә әле башмагымда әле, мин уйный торган рольне аны Миннур Саитова уйный. Искиткеч матур уйный. Әмма торалар да синең ролең диләр. Нишләп син уйнамыйсың диләр. Миңа ул рәхәт тә, әмма яшьләр уйнарга тиеш бит уже. Яшьләр, мин әле берничә спектакльгә 50 яшын узган артисткалар әбине уйнасылары килми. Уйныйсыз, мин әйтәм. 50 яшьтә әбине уйнамаган артистка була аламыни драма театрда дип керткеләдем. Минем яшь кызларны, гашык кызларны уйныйсы килә бит. Сәхнәдә генә булса да. Як бирмиләр мала танау. Кызурлауда мин Резидә Фахруллинаны керттем. Уйныйсың, мин әйтәм. Уйнап йөри бит. Уйнарга тиешләр. Мин Нур театрына бик зур рәхмәтлемен. Шул мин уйный торган гына рольләрне Нур театрында булмасам, ул рольләр миңа академда тәтемәс иде. Уршаны полярная звезда диләр. Иштән бар, полярная звезда. Менә шул казык йолдыз гел бер урында гына тора. Берничек тә кузгалмый. Башка йолдызлар тирәли йөреп торалар. Менә шушы казык йолдыз тирәли әйләнәләр. Ушкан самолетлар да, йөзгән кораблар да шушы үзләренең юлларын шул казык йолдызга карап билгелиләр. Менә инде ул нишлисең, мин кирәк. Минем тәҗрибә теге вакытны тоям мин, ничек
тотканнар, аларны мин беләм. Безнең әле бүгенге балалар шабата бәйләүне дә белеп бетермиләр бит әле алар. Алар бит бүгенге балалар. Мин ике буатны тоташтырып килгән, тоташтырып яшәүче bir актрисамын. Ак әни кебек. Әйе. Нәйләр кебек. Сәвия апа менә рольләргә чыгар алдыннан бар, рольдән кайтыш бар, гримеркаларга керү. Карап торсаң, театрның арткы ягында кайбер вакыт булырга туры килә, пәрдәнең бу ягында кемнең ничек әзерләнеп чыкканы, кемдер укына. Дуаларын, аятларын укып ала, кемдер талисманнарын барлый, амулетларын дип әйтәбез бит инде тылсымлы итеп тотып торыйм ди, ничектер Аллага тапшыра, ролен чыга. Менә сәхнәгә чыгып китәргә тора Сәвия апа. Нинди халәттә каласыз шул вакытта? Мин дә укыйм. Чыгар алдыннан мин кулымны булай иттерәм. Ни өчен? Анда печатка киеп чыгып булмый бит. Кул яшь. Ул яшь күренсен өчен булай иттерәм. Хәзер башка артисткалардан моны мине күрделәр, алай итеп башладылар. Мин аны Рәгыйдә апалардан, ана шул Ләлә апалардан күреп эшлимен. Алар да чыгыр алдына булай итәләр. Нигә булай итәсез дигәч, менә кан тамырлары бүртеп күренеп тормасын. Әнә актер һәр детальны карый. Менә шушыны чыгам, укынам, мин дә укып чыгам. Шуннан соң мин бик күнегеп киттем. Мин чыккан сайын кул чабалар. Әле мин сүз әйтмәдем. Хәзер күнегеп киттем. Соңгы елларда күнектем дә, кайбер вакытта чапмыйлар. Каушап калам. Начар чыктым. Менә шундый бер кызыклы бер әкәмәтләре бар сәхнәнең. Нишләп чапмадылар дип кыен булып китә. Менә өйрәтеп алгач үзегез, бу якта чөнки шундый итеп үзегезне бирә белгәч халыкка. Хәзер инде уйнап биттегез рольне. Бу якка чыгасыз, пәрдәнең бу ягына. Ул анда үзенә бер төрле тормыш кайный. Ул икенче гаилә кебек гримеркага киләсез. Менә минем артистлардан, Нур театр артистларын ишеткәнем бар. Ул безнең әни кебек Сәвия апа. Тәкъдимнәре, хәтта кайбер тәнкыйте бик кирәкле булып китә. Шуннан киңәшләр бирә. Жылы итеп, яхшырак уйнаган рольләрдә тагын да күңелне үстерә белә. Кайбер җирләрдә аксабрак киткән җирләре бездә дә күңел төшмәскә, менә шундый матурлыкларда сез һаман да үз балаларыгыз кебекме анда? Алар минем балаларым күп. Чөнки мин бу Нур театрына килеп кергәндә, менә безнең төп труппа әле укып кына йөридер, 4нче курста укыйлар, диплом алмаганнар иде алар. Нишләп алар минем балам булмасын? Мин аларның күземнең алдында чәчәк, ничек чәчәк ата, шулай итеп күрәм. Алар ничек үсәләр, ничек кемдер тоткарланып тора, кемдер үсә, кемдер уздырып җибәреп үсә. Мин аларның һәрберсен тоям, һәрберсенә үземнең бәһам бар. Яратуымның иге-чиге юк. Шулай шул. Былай да типкәләмиләр, кырын карамыйлар, авыр сүз әйтмиләр. Килеп керүем белән хәлебне сорашып, күтәреп алып, мин шундый мөхиттә яшим. Бәлки минем гомеремнең озынлыгы да шундадыр әле. Бөеклекне саклый торган, саклый алмый торган яклар бар. Менә сәләтле кешеләрдә, хәтта бик сәләтлеләр дә ничектер үзен менә шул бу җирендә булай итәргә ярамый, бу җирендә булай итәргә ярамый, формада булырга кирәк, кунакка баруны, иртәгә спектаклен кичектереп торырга кирәк. Күп нәрсәләрне үзегездә кысарга туры килдеме, сизелдеме шундый? Әллә үзеннән үзе шундый кешесезме? Юк. Килде. Мин уйнаган көнне, менә әле әйттегез бит, мин чәйне дә уйлап ичәм. Менә әле көлерсез инде, без бит инде гыргыри кияүләрне уйныйбыз. Анда мин ике аяксыз карчыкны уйныйм. Аяклары авырткан вакыт, аякларында баса алмый да ул, яучы итеп аны алып килә, күтәреп йөртәләр мине. Бу мәсьәләдән тагын бер кызык, Салаватка буйыз белән бардык, та буйызны спектакль белән. Ирле хатынлы бер тамашачы антракт вакытында килеп безнең администраторга тотып, рәхмәт инде сезгә. Сәвия Сираева йөри алмаса да алып килгәнсез дип әйтә ди. И Аллакаем. Әле белми, әле мин йөреп китәм, соңдан белми әле ул тамашачы уйлаган. Шул хәтле рольне ышанган, мин аяксыз дип. Шунлап үзен уйнаган кебек. Шунда мине Альберт Шайхутдинов дигән актерыбыз, бек талантлы актер ул. Шул тик беләбез, яратабыз. Халык ярата, әйе. Ул күтәреп йөри. Менә шуны мин исәпләп, мин артык чәй дә эчмим.
Аңа ауыр булмасын димен. Мин менә йөзекләрне дә киймимен, аңа ауыр булмасын димен. Тукталмый мөмкин түгел Шәрык радиосына. Минем ихтирамым, театр ашагына түгел, минем булган сезгә мөнәсәбәтем, җылы карашым, ул инде Шәрык радиосында бергә эшләгән еллардан. И акты сулар, үтте еллар. Эй, матур яшәдек шундай шундай. матур вакытлар бар иде. Һәм мин аннан киткәч тә ничә еллар юлдашта эшләгәндә дә Сәүя эшләгән вакытта радио кабызып, авылыма кайтып җиткенче тыңлый торган идем. Рәхмәт, җаным, Шундый өлкәнәю ягына барганда да 75 яшьтә дә сез әле анда халыкны сөендереп утырдыгыз. Нинди урын биләде Шәрык радиосы сезнең йөрәктә, сезнең җанда? Шәрык бик зур роль били. Беренчедән тамашачылар белән оралаштыру. Анда бит туры эфирда утырасың. Анда китерәләр биленнәр, коймаклар, бәлешләр, үрдәкләр, Күпме рәхмәт алабыз. Тапшыру барган вакытта уже шылтыратып, әллә ничә кеше чиратта тора рәхмәт әйтергә, җыладык. Рәхмәт. Бу тапшыруны бит түтәйләр генә түгел, бик билгеле шәхесләр шылтыратып рәхмәтләр әйтәләр иде. Бу Шәрыкнигә тапшыруларына. Шәрык радиосы шуңа да сезне яшәртеп, яш калдыра торган. Аннан Шәрык радиосында урын булган. Без Шәрык радиосында сәнгатьнең йондызлары, иң сәнгатьнең менә йондызлары дип әйтәм инде, йондызларын гына җыеп, 2 мәртәбә җыеп табын эшлидер шушы Бабаян, шушы Шәрык радиосының генеральный директоры. Менә шушыларны елына 2 тапкыр җыеп, без җыелышып 4 сәгать сөйләшеп утырырлар шулар. Кара әле, аларның хәзер күбесе юк менә шушы фотоларда утырган, күбесе юк. Кемнәр генә юк монда. Менә Мурзин утыра. Менә Асанбаев, Фәридә Кудашевалар, bütün актерлар, генераллар, Ишат Юмагуловлар, менә бөтенесе, Зәки Мәхмүтовлар, менә шуларны җыеп, йолдызларны җыеп, без шушындай бер ни эшлидек. 2 мәртәбә. Сәвия апа, инде ахырына якынлашканда спектакльләрдән әллә ниләр уйнап хәзер аптыратыр идек тә соң вакыт. Әллә нинди монологлар сөйләтер идем. Вакыт дибез. Шулай бит инде шул кысаларына сыя торган вакытыбыз. Ләкин кызык мәзәк хәлләр булса, бер-икесенә кыскача тукталып китеп булмасын. Менә театр тормышы. Пәрдәнең артында нәрсә генә булмый. Чыгар вакытта чыга алмый калулар, реплика бирер вакытта сүз онытылулар. Нинди район икән әйтә алмыйм инде, әйтергә дә кирәкмидер. Сабан туйлар вакыты бара. Бу әле мин Гафури театрында эшләгәндә бер машина автобус килеп туктадык, иртән бөтенсе Сабан туйда. Хуҗалар безне каршы алучы юк. Шуннан соң без бит инде сый хөрмәттән кузгалып килгән кешеләр, хәзер инде ачыктык, утырабыз, көтеп утырабыз, безнең зав клубта юк, беркем каршы алмый, беркем чыкмый, беркем юк. Хәзер инде ачыктык дибез инде магазинда бер нәрсәдә каткан, таш күк пряндик. Һәм банка борщ. Теге банкада борщ. Әзер. Ничек ашыйсың аны нәрсә? Хәзер китте Хасанов дигән безнең бер шибәр бер җегетебез бар иде, вафат булып калды, Гайса. Бу китте хәзер бер нәрсә организуй ябам дигән булды, чыгып китте. Шуннан бер түтәй белән алып килә, Чуваш түтәйсе белән бер суен, кара суен төреп алып киләләр. Кабаклы пешергән, шушкага пешергән. Шушкага пешергән бәрәңге китереп утыртты. Теге әйтә, жуылган, чиста ашагыз, әрче башыйсыз бит. Чиста жуганмын. Чиста инде булай пешерәк түгел. Ну шушкага пешерелгән бит инде. Ну күлдек шу, ягалып күлеп, ашаганыбыз ашагандыр инде, ашамаганыбыз юктыр, белмим, әмма этот факт. Менә шундый халат булды миндә, хөрмәтле телевизор караучыларыбыз. Әйтерсең дә мин театрда утырам. Мин югарыда түгел, түбәннән карап югарыда булган мәңге янар балкыр йолдызга карап утыру бәхетенә ирештем бүген. Сәвия апа, шундый җылы теләкләр әйтеп калдырасы килә. Кадерен белгән кешегә минутлап санар чаклар гына булган кыйммәтле вакытыбызның кыйммәтен арттырдың бүген. Әнә инде пәрдәнең арты безнең экранның теге ягы. Анда сиңа мөкиббән булган тамашачыларың, телевизор караучыларыбыз синнән әйтеп калдырыр теләкләр көтә. Иң олы рәхмәтем тамашачыларыма, Нур театрына. Чөнки соңгы минем өлкәнәйгән вакытта
мине тартып алып, шул тиклем үзем генә теләгән рольләрне уйнарга миңа форсат бирделәр алар. Режиссерларыма олы рәхмәтемне әйтәм. Мин бик күп режиссерлар белән эшләдем. Үземнең тәгаен генә режиссерым булмаса да, һәр режиссер үзенең эшендә мине ала килде, эшсез итмәделәр. Бүген дә мин әле 4-5 спектакльдә рольләр уйныймын. Әйтер сүзем, теләкләрем минем коллективыма. Бик матур коллективта эшлим мин. Яшьләр олар, талантлылар, киләчәктә, аларның киләчәкләре зур, Алла бирса. Шушы мин 100 яшемә җиткәндә дә шул Нур театрының килеп 50 еллыгында рәхәтләнеп кул чабып утырырга насыйп булсын иде. Һәммәгезгә дә саулык телим. Минем инде кушып әйтәсе килә, Сәвия апа, әле тыңлап утырып хайранмын. Ул әле бу яшьтә уйнаганда зиһен иң мөһиме кирәк. Хәтер кирәк. Зиһен генә түгел, зиһеннең зирәклеге кирәк. Менә шулар булуга сөенеп, шатланып, искиткеч рольләрдә уйнап гомерләр итәсез. Беләсезме, Сәвия апа, җиңелгә генә корылып табылган акча була кешеләрдә. Аны максатсыз, мәгънәсез җилләргә очырып тараткан кешеләр була. Сез максатлы гомерегезне, үзегезнең тумыштан булган сәләтегез, осталыгыгыз, тырышлыгыгыз белән, максатчан еллар белән бар итүче һәм бай итүче. Киләчәктә дә олы сәхнәләрдән безне сөендереп, матур-матур рольләрдә, яңадан сезнең белән күрешүләр көтеп калабыз. Рәхмәт. Бүгенге килүегезгә рәхмәтләребезне яудырабыз. Хөрмәтле телевизор караучылар, күзгә күз карашып тапшыруның чираттагы кунагы Рәсәйнең атказанган, Башкортстанның, Татарстанның халык артисты Сәвия Сираева булды. Әйе, барыгыз, барыйк, карыйк, йөрик спектакльләргә, үзебезне таныйк, агартып, агарынып кайта билик, айруча көләсе килгән рольләрен карап көлеп, елыйсы килгәннәрендә кушылып елап, Сәвия апа уйнаган рольләргә мин үзем театр дөньясында булган кебек алда сезне чакырып калам. Очрашканга кадәр.